Tatarның күркән бәйрәме үзебезнең яраткан сабан туйыбызга рәхим итегез. Яңгырлы көннәр һәм салкын һава торышыннан соң Сабан һәм хезмәт бәйрәме кунакларны аяз, кояшлы көн белән каршылый. Җырлы биюле композицияләр, сәнгать мәктәбе оркестры чыгышы, икмәк тулы күргәзмәләр, барысы да игенчеләрнең тырышлыгы белән булдырылган өстәлләр муллыгын һәм күңел кирлеген чагылдыра. Татарның борынгыдан килгән Сабан туе күптән инде күп милләтләр районыбызның уртак бәйрәменә әйләнде. Авыл ишегалларын хәтерләткән мәйданда төрле телдә һәм диндә булучылар бергәләп ял итә. Без Сабан туйга килгән һәрбер кунакларга менә шундый кәгазь вариантлардан калфаклар ясарга өйрәтәбез. Иң элек без аны менә шундый кәгазьләргә рәсемнәрен төшерәбез. Һәм инде агачтан ясалган менә шундый үрнәкләр белән без аларны ныгытабыз. Һәм тагын да матур бизәкләр өстәп менә шундый калфак килеп чыга. Бәйрәмне тантаналы ачу хокукы район җитәкчесенә бирелә. Праздник плуга был и остается символом труда, сердечности и дружбы людей. Дорожим этим вековым традициями жизни в мире и согласии. Республиканың экология министры президент котлавын җиткерә. Искренне желаю вам прекрасного настроения, жизненного оптимизма, мира, добра и благополучия. С праздником, дорогие друзья! Байрам белән! Президент республики Рустам Нургалевич Миниханов. Сабан туй үткәрүнең төп сәбәпчеләре авыл хуҗалыгы һәм җитештерү тармагы алдынгылары сәхнәгә күтәрелә. Аларга рәхмәт сүзләре һәм дәүләт бүләкләре. Рәмис Нуретдинов авыл хуҗалыгын үстерүгә 40 ел гомерен багышлый. Безнең комплекста 1600 сыер, саум сыерлары. Мин бу бәйрәмгә чакырулар өчен, менә бүләкләр өчен бик шат. Сабан туй көнне авыл хуҗалыкларында эшләүче халыкны бүләкләгән өчен бик зур рәхмәт. Нурлат Сабан туен Гүзәл Уразова, Илдар Хәкимов, Сирина Зәйнетдинова, Рөстәм Насыйбуллин кебек эстрада йолдызлары бизәде. Якташларыбыз да туган якларындагы бәйрәмгә өстенлек бирә. Быел да менә рәхәтләнеп кайттык үзебезнең Нурлатыбызга, халкыбыз өчен җырлыйбыз. Алдагы елларда да шушындый матур бәйрәмнәр шәпләнеп кенә барсын. Бәйрәмдә традиция буенча Сабан туй сылуы сайланды. Бәйгедә 9 кыз катнашты. Быел ул исемгә Эльвина Камалиева лаек. Бәйгедә катнашу минем өчен бик зур дәрәҗә һәм гомерлеккә истә калырлык бит. Һәм инде Сабан туй 2022 ел миндә җиңүче булдым һәм барысына да бик зур рәхмәт. Уйнау гармон фестивале дә Нурлат Сабан туйының бер бизәге. Һәвәскәр, профессиональмы ул ничә яшьтә, анысы мөһим түгел. Бәйге әлеге музыка коралын яратучыларны берләштерә. Biz kadar yıl konuşuyoruz, big matır bir merhametiyim. Bek zor rahmat, garmonun yaratıcı kişilerge indi köylülerine hoş gelir de böyle biz garmonçular köp olsun. Indi bizden görüp yigitler kızlar tağın garmondan önergelensinler edi. Şatlık vakit beyram bile barımızdan kıtlap olamız. Сабан туйга якташыбыз Вазых Мөхәммәтшин дә үз өлешен кертә. Фестиваль иганәчесе бу юлы гармон осталары бәйгесе җиңүчеләрен котлады. Мин шул кадәр килендем Нурлат. Городтары чисто, матур. Природа яхшы. Бала-чакларны исенә төшерде. И сезләр согласны, миңа күбрәк ошый, чем безнең Самарада областной город. Хороший, яхшы организация, матур костюмнар, музыка, шул кадәр менә. Хәзер инде мин уйладым, менә ближайший ездил, монда гына килергә.